саламатсыз. Эфирде аңалыклар вакыты, студияда Лина Хасаншина. Она у тебя экологически чистая, и ты знаешь, кто ее произвел. Яз күзне туендыра, Яшелчә үзәнендә булачак уңышка нигез салына. Татулык, дуслык, башкаларга ярдәм итү. Пионерияның 100 еллыгында әнә шул хисләр кабаттан яңара. Азнакайда донлыклы якташларының исемнәрен мәңгеләштерделәр. Шәһәребез көннән-көн чәчәк ата. Яңа проектлар туа килә. Яллар калабыз халкы өчен спорт бәйрәменә әверелде. Әлмәтләр үзләрен Яшелчә белән тәэмин итәчәк. Моннан 5 ел элек нигез салынган Яшелчә үзәнендә бүген кызу эш вакыты. Фермерлар кәбестә һәм яшел салат утырту белән мәшгуль. Басулардагы эшне безнең иҗат төркемендә күреп кайтты. Рәдифә Нугманова дәвам итә. Кәбестә күп төрле салатлар, кишер, чөгендер, Яшелчә үзәне кооперативына берләшкән Әлмәт районы фермерлары бу төр культураларны үстереп, үз халкын үзе кирәкле азык-төлек белән тәэмин итәргә җыена. Моннан 5 ел элек нигез салынган кооператив җитештерә башлаган продукция шулай тиз арада дәүләтнең стратегик заказына әйләнер дип, гади халык уйлап та карамаган булгандыр. Баксаң, ул вакытта ук бу ил җитәкчелеге каршында торган мөһим мәсьәләләрнең берсе булган. Шуңа күрә биредә Яшелчә саклагыч база төзелүдә үсемлекләргә су сиптерү җайланмалар урнаштыруга да дәүләттән субсидия бүлеп бирелә. Өстәвенә бу проект Татнефть компаниясе тарафыннан яклау таба. Этот кластер, как называемый овощная долина, она не только для Альметьевского района актуальна, она для многих районов актуальна. Бу кластер Әлмәт районы өчен генә түгел, Татарстанның башка районнары өчен дә мөһим. Бер сүз белән әйткәндә, безнең халык үзебездә үстерелгән продукцияны ашарга тиеш. Значит, употреблять в пищу ту продукцию, которую ты выращиваешь здесь. И она у тебя экологически чистая, и ты знаешь, кто ее произвел. Кооператив 27 фермер һәм предприятияны берләштерә. Һәркемнең үз мәйданнарында егелә торган культуралар да төрле булырга мөмкин. Кемдер теплицада, кемдер ачык басуда үстерүне хуп күрә. Берәүләр кул белән пленкасына утыртса, икенчеләре махсус техника ярдәмендә автоматлаштырылган ысулдан куллана. Менә шушындай рассада утырта торган техника белән биредә эшне бик нык җиңеләйткәннәр. Махсус операторлар утырып, кәбестә рассадасын менә шушы барабандагы тишекләргә сала бара, һәм ул рассада җиргә күмелә бара. Шамил Сафиуллин басулар кооперативта иң зуры. Кәбестәне ул быел 22 гектар күләмдә утырта. Аның сүзләренчә, кәбестә безнең халыкта иң яратып куллана торган Яшелчә. Мисал өчен 2 тонна салатка узган сезоннарда 20 тонна кәбестә сатылган. Бүген биредә кызу эш вакыты. Фермерлар көннең аяз булуыннан файдаланып калырга ашыга. Көннәр матур торганда 6-8 көн эчендә эшне бетерергә була ди белгечләр. Рәдифә Нугманова, Марат Хәлиуллин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Азнакайда пионерияның 100 еллыгын зур оешканлык белән билгеләп үттеләр. Әлеге бәйрәм кысаларында районның беренче пионер-вожатый Җиләк Айдагулова хөрмәтенә истәлек тактасы ачылды. Тантаналы чарада махсус хәбәрчебез Илмира Шәрифуллина да катнашты. Пионер сүзе алдан баручы, юл салучы дигәнне аңлата. 35 ел буе районда пионерлар оешмасын җитәкләгән Җиләк Айдагулова балалар күңеленә игелек орлыкларын салды. Тантаналы чарага район җитәкчелеге, ветераннар советы, укытучылар, укучылар, гомумән үз тормышлары пионерия белән бәйле булган һәркем җыйналган иде. Ой, аны сүз белән әйтеп әйтә торган түгел. Ул бик көчле организация. Без инде ничек дип әйтим, шушында Дом пионеровка киләдерик. Район буенча, республика буенча беренче урыннарны аладырык. Айдагулова Җиләк Нурый кызы 1928 елда Сукаеш авылында укытучы гаиләсендә дөньяга килә. Азнакай беренче урта мәктәбен тәмамлагач, Казанда махсус курслар үткәннән соң, үзенең туган мәктәбендә өлкән пионер-вожатый булып хезмәт юлын башлый. Аннан комсомолның район комитетында пионерлар һәм мәктәп балалары бүлеген җитәкли. 1955 елда Азнакайда пионерлар йорты ачыла. Аның директоры итеп Җиләк Айдагулова билгеләнә. Лайыклы ялга чыкканчы район балаларының алыштыргысыз командиры була ул. Бергә эшләгән хезмәттәшләре, ветераннар аның турында истәлекләрне яңарттылар. Шушы Азнакай җирлегендә эшләргә тәрбияләнгәнемне һәм үземнең профессиональ яктан тәрбияләнгәнемнең беренче укытучысы Җиләк Нурыйны дип беләм. Яшь буынны тәрбияләүгә керткән олы хезмәте өчен Җиләк Айдагулова ВЛКСМ үзәк комитетының, Татарстан Мәгариф министрлыгының, Бөтен союз пионер оешмасы үзәк советының мактау грамоталары, хезмәттәге батырлыгы өчен медале белән бүләкләнә. Халык мәгарифе отличнигы исемен лаеклы йөртә. Минем әни ул бер үзе генә семьясында бер үзе генә булуга карамастан, аның бик күп дуслары Азнакай төбәгенә, районына да авылларда йөргәндә
әнине белмәгән кеше юк. Һәрбер авылда аның турында бик җылы истәлекләр сөйлиләр. Миңа ул бик күңелемә хуш килә. Минем аның тормыш юлы минем күз алдымда үтте. Мин үзем дә Азнакайны бик яратам. Һәм әни белән бик горурланам. Алга таба мемориаль тактаны ачуда катнашучылар Виват Пионерия исеме астында әзерләнгән тантаналы чарада катнаштылар. Кызыл галстук бәйләгәч, үземнең дә пионер сафларында булган чакларым искә төште. Татулык, дуслык, башкаларга ярдәм итү. Пионерияның 100 еллыгында әнә шул хисләр кабаттан яңара. Биредә булган атрибутлар, күргәзмәләр, театральләштерелгән тамаша, музыкаль программа һәркемне кабатланмас пионерия иленә алып кайтты. Илмира Шәрифуллина, Рамил Исламов, Рөстәм Акбаров. Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Мөмкинлекләр бар икән, алардан файдаланырга кирәк. Калабызның актив тормыш алып баручы олысы кешесе шуны эшли дә. Бу ялларда Әлмәттә вело узыш үтте. Кызгылт сары киемле экологик транспортны сайлаучыларны без дә күреп кайттык. Сначала хотели вроде бы как команды, что из цирка у нас... Башта команда буларак цирк юлбарысы һәм аттагы төлкесе булмакчы идек. Бу идея тормышка ашмады. Берәләп катнашырга кирәк икәнне белгәч, алтын төсендәге атта төлке һәм юлбарыстагы клоун образларын уйладык. Үзеннән-үзе образ туды. Рыжий и клоун на дрессированном тигре. Вот такой вот образ, ну не знаю, как само собой произошел этот образ. Әниле кызлы Полина һәм Татьяна Островская велоузышка иҗади яктан якын килергә була. Ярышларның кайфын билгеләгән төснәләр табигый ассоциатив образларда чагылдыра һәм моның белән ота да. Сәламәт тәндә сәламәт акыл дип тиккә генә әйтмиләрдер. Велоузышта катнашучылар тормышында велосипед мөһим роль уйный. Кемдер йөрергә ярата, кемгәдер тизлек, көч, хәрәкәт буларак ошый. Шәһәр хакимияте спонсорлар ярдәме белән уздырылучы чараны оештырудан калабызның яшьләре дә читтә калмый. Күреп торасыз, шәһәтлек теләп катнашалар, бик күп яшьләр килде, студентлар, укучылар, үзебезнең шәһәребез кунаклары. Шәһәребез көннән-көн чәчәк ата. Яңа проектлар туа килә. Һәм инде без яшь буын шушы үзебезнең шәһәребезнең көнкүрешендә актив катнашабыз икән, бу әлбәттә сөендерә. Велосипед сөюче 2000 ярым Әлмәтле якшәмбе иртәсендә бирегә җыелды. Алар Нефтче мәдәният сараеннан Ална стадионына кадәр велосипедта узачак. Велоузышта катнашучылар Ленин урамыннан башлап Гагарин урамы киселешенә кадәр туры бардылар. Ә Гагарин урамына стадионга җитүдә озак түгел. Чыннан да яллар калабыз өчен спорт бәйрәменә әверелде. Шәһәр стадионында чын сабантуй биредә йөгрүгә яратучылар эстафетада катнаша, ә шәһәр халкы өчен төрле күңел ачу нокталары оештырылган. Әлеге чараны оештыру велосипед спорт түрен яратучыларны гына түгел, барысын да берләштерә. Бу хакта үз чыгышында район башлыгы Тимур Нугманов та билгеләп үтте. Ул 2нче ел рәттән узган велоузышлар күркәм традицияның дәвамы булуына ышаныч белдерде. Берәүләр иртәнге 9дан эстафета йөгереп район башлыгыннан диплом алса, икенчеләре кызгылт сары төстәге образларда велоузышта катнашып, яшькә һәм номинациягә карап бүләкле булды. Җомга көн Казанның Олимп спорт комплексында 12нче, 3нче яшь спартакиада саксаларында ярышлар узды. Безнең пенсионерлар 2нче ел рәттән гомуми зачетта җиңүчеләр булды. Ярышлар шәһәр категориясендә үтте. Анда 14 команда катнашты. Безнең спортчылар ату, йөгерү, стель теннисы буенча беренче урыннар алды. Дартс һәм йөзүдә призер булды. Менә инде 2нче ел рәттән Әлмәт районы мөхтәсибәте тарафыннан мини-футбол буенча турнир оештырылды. Быел әлеге чарада 11 команда катнашты. Җиңү өчен өссе көрәшне безнең иҗат төркемендә күреп кайтты. Узган ялларда Ална стадионында Әлмәт мөхтәсибәтенең күчмә кубогына шәһәр һәм район мәхәлләләре арасында мини-футбол буенча турнир үткәрелде. Чараны Әлмәт районы имам мөхтәсибе Исмаил хәзрәт Сыңгатуллин ачып җибәрде. Мондый чараларда без үзебезнең бердәмлегебезне, без үзебезнең мусульман икәнебезне онытмыйча һәм кайсы гына мәчет булмасын, шушы мәчетләр бөтенесе бер юнәлештә һәм бер мөхтәсибәтнең астында хезмәт итәләр һәм бер мөхтәсибәтнең итагать итеп шушы безнең киләчәктә дә шушы бергә эшләп бер юнәлештә булуыбызга бер сәбәп булыр дип мин ышанып калам. Салкын һава торышына карамастан футбол кырында ярыш бик иссе барды. Һәрбер команда лаеклы җиңүгә омтылды, чөнки күбесе инде берничә ай бу чарага әзерләнделәр. Үзебез Тайсуган авылыннан, унибез Тайсуган мәчете, безнең команда исеме Тайсуган мәчете. Тренировкалар без Рамазаннан соң җитешеп булмады, шул атнага бер генә булды. Безнең менә Тахватинов Тайсуган авылында футбольный поле ясады. Шул футбольный авыл кырында, шул футбольный поледа менә футбол уйныйбыз.
Нәтижеде birinchi урынны Әлмәт шәһәренең Тәскирә мәчете командасы яулады, икенчене Урсалы мәчете һәм өченчене Тойсуган мәчете. Әлмәт районы мөхтәсибәте спорт чараларын оештыруны дәвам итәчәк. Корбан бәйрәменнән соң Әлмәттә республика күләм футбол турниры үтәчәк. 4 июнь көнне Абдрахман авылы Боз сараенда шайба белән хоккей буенча республика күләм турнир көтелә. Энҗе Хәсәншина, Айрат Кәбиров, яңалыклар вакыты, Әлмәт Луч телекомпаниясе. Топшыруыбыз азагында тагын берничә мөһим хәбәр. Әлмәт районында Кәләй станциясында тимер юл аша кишү өлешен ябачаклар. Ул ел Кофлес янындагы тимер юл кишүендә ремонт белән бәйле. Бу хакта шәһәр хакимиятендә хәбәр иттеләр. Ябылып бары тик бер төнгә 30 майда 19 сәгатьтән башлап 31 майга иртәнге 8гә кадәр булачак. 2022 елның 2 июнендә Татарстан Республикасында кеше хокуклары буенча вәкаләтле вәкил һәм Россия Федерациясе Федераль собраниесе Дәүләт думасы депутаты Әлмир Хәмитовның гражданнарны кабул итүе узачак. Республиканың муниципаль районнарында яшәүчеләрнең Skype яки Zoom программалары аша турыдан-туры тоташтыру юлы белән үз сорауларын бирү мөмкинлеге булачак. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Миллина Хәсәншин һәм монтаж операторы Оля Берамалова сезнең белән сау булашабыз. Исән-мин булыгыз.